Туган илем, барлык рухым сиңа, барсын синең өчен. Якынлыгың синең белмәдем мин, ерак китми торып. Ничек яшьлек тәмен без белмибез, картлык килми торып. Абдулла Алиш, родом из Спасского уезда. Учился в медресе, затем в семилетней школе на своей малой родине. В 1927 году поступает в Казанский землеустроительный техникум. Работает мелиоратором, строителем. В 1933-м перешел на журналистскую работу. Ответственный секретарь журнала «Пионер Халяме» «Перо пионера». В 1938-41 учится в Казанском педагогическом институте. Произведения писателя Абдуллы Алиша отличаются легкостью языка, занимательностью и всегда содержательны. Он заслуженно пользуется авторитетом среди татарских советских школьников. Писал Муса Джалиль, в то время ответственный секретарь Союза советских писателей ТАССР. С начала войны Абдулла Алиш находился на фронте. В октябре 41-го под Брянском взят в плен, брошен в концлагерь, где снова встретился с Мусой Джалилем. Попал в регион Идель-Урал. Мин Алишев Абдулла Бариевич, язучы Абдулла Алиш, 1001 укчы полк кызыл сугышчысы. 1941 елның 12 октябрендә Брянск янында чолганышта калып, әсирлеккә төштем. Татар хәрби әсирләре арасында листовкалар таратуда гаепләнеп кулга алындым. Безнең язмыш шундыйдыр инде. Без соңгы сулышыбызга кадәр халкыбызга турылыклы калабыз. Эх, ничек яшисе килә. Кадерләрем, сезне очратып, баштан үткәннәр турында сөйләшәсе иде. Хушыгыз. Сезнең турылыклы дустыгыз, улыгыз һәм ирегез Абдулла Алиш. Язучы Абдулла Алиш 1944 елның 25 августында Берлинның Плетцензее төрмәсендә батырларча һәлак була.